Яңа Усы авыл җирлегендә су, газ, электр белән тәэмин итүдә, юлларны карап тотуда өзеклекләр юк. Урам яктырткычларын алыштыру кую үз мәшгульләр тарафыннан үзара салым хисабы средстволарына башкарылды, ди авыл җирлеге башлыгы Галина Романова. Үзара салым җыю 92%-ка башкарылган. Бу средстволарга эш башланган. Җирлек башлыгын аеруча җирлектә салым җыю мәсьәләсе борчый. Сбор налогов затруднен у нас по двум проблемам. Во-первых, это продажа, утилизация или покупка автомобилей. У нас автомобильный, транспортный налог мало собирается в связи с тем, что за проданный автомобиль почему-то уже не хотят платить. Сегодня август 2021 года. Мы собираем задолженности за 2019 год. И никак не можем объяснить, что налог у вас за 2019-2020 год, а не за 2021. В сентябре вы получаете квитанции только за 2020 год еще. Налоги вы будете платить с сентября месяца по 1 декабря. Галина Романова мәдәният йортын затлы креслолар мультимедиа аппаратурасы белән тәэмин иткән Татнефть җәмгыятенә рәхмәтен җиткерде. Питрау бәйрәмен оештыруга зур көч куючыларны да билгеләп үтте. Фельдшер Альберт Тимашев диспансерлаштыру һәм вакциналаштыру торышы хакында сөйләде. Вакцинация ясауны апрель айында үземнән һәм берничә авылдаштан башладык. Яхшы гына кичердек вакцинаны. Укытучыларга һәм детсад хезмәткәрләренә 15 кешегә 100% вакцина ясалды. Клуб хезмәткәрләре һәм җирле үзидарәдә эшләүче 5 кешегә шулай ук 100%-ка үтәлде. Ветераннар исеменнән Гөлсинә Пискунова җыеннарда җиткерелгән мәсьәләләрнең җитәкчеләргә барып җитүен, асфальт юлның авыл эшенә дә керүен теләде. Район башкарма комитеты җитәкчесе Рафаэль Демидов якташларының һәр мөрәҗәгатен теркәп барды, аларны борчыган сорауларга тулы җаваплар бирде. Неужели инде безнең авылда бер башня да булмас? Менә бу пожар куркынычсызлыгы бит инде ул. Аның инде җир астындагы турбалар да чиргәндер. Мин үзем өчен әйтмим. Мин су җир астыннан чыгара алам. Фака андый мөмкинлек бар бүгенге көндә безнең. Анда бит өлкәннәр дә яшиләр. Беренче чиратта күрәм, усыда кешегә ул бит сусаң, суны кертергә кирәк. Кешенең өйдә калган булган кеш ул күпчелеге су кертмәйчәк. Ә башның радио пожарныйга тотканда гына ул вакыт андый башны кирәк түгел, анда кирәк нигенә безнең нигенә кирәк була. Мәсәлән, автоматикага кирәк. Иске Карамалы авыл җирлеге башлыгы Илнур Каримов башкарылган эшләрне анализлады. Буш йортлар саны кимүе куандыра, диде җирлек башлыгы. Җирлектә 3 шәхси эшмәкәр, 3 крестьян фермер хуҗалыгы, 2 гаилә фермасы эшли. Халык мөгезле ретерлек сарык, кош-корт, умарта асрый. Аларның баш саны берничә ел тотрыклы кала. Үзара салым акчасына Иске Карамалда Сабантуй паркы янында буа кору, су башнясын алыштыру, авылларда чишмә, кыюлар, юллар ремонтлау һәм башка эшләр планлаштырылган. Капиталь ремонт таләп ителгән күперләр бар, мәктәпкә илтүче юлны ремонтлау да кирәк. Авыл фельдшеры Зифа Галиева вакциналаштыру барышы хакында тәфсилләп сөйләде. Авыл тормышына уңай бәя биреп, киләчәктә дә бердәм булып яшәргә чакырды. Biz indi şuşa прививканы күпме кеше ясатта, шуның аркасында гына үзебезнең сәламәтлегебезне саклап калганыбызны да беләбез, прививка кирәклеген дә беләбез. Район башлыгы Рамил Муллин хөкүмәт республика программалы кысаларында баручы эшләр белән таныштырды. Җәмгыятьтә аның кануннары буенча яшәү кирәклеген ассызыклады. Халыкны кызыксындырган мәсьәләләргә тукталды. Мөнира Арсланова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.